Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшуда төсләр турында сөйләшербез. Тегелрәк итеп әйтсәк, сүзебез яшел төс турында булыр. Яшел төсне яшәү төсе диләр. Яшел гомум төрки сүз. Спектрда сары белән күк арасында урнашкан төсне белдерә. Борынгы төркиләрдә ул яшел төсне генә түгел, күк төсне дә белдергән. Спектраль төсләрне айыру кеше күзенең соңрак ирешкән сәләте булса кирәк. Моңа мисаллар әсәрләрдә дә очрый. Яшел сүзенең этимологиясын яшь сүзе белән бәйлиләр. Гомумән яшеллек тормыш тереклек төсе буларак кызыл төс белән бер дәрәҗәдә йөри дияргә мөмкин. Яшькелт төсләр күңелдә иминлек тойгысы барлыкка китерә. Җәннәт мендәрләре дә яшел төстә имеш. Чыннан да ислам күпчелек очракларда яшел төс белән тасвирлана. Бу яз, табигать яңарышы, азатлык, шатлык, җәннәт төсе. Яшел төс шулай ук үлемсезлек символы да әле. Шуңа да аны оҗмах төсе дип тә атыйлар. Яшел табигатьнең тереклек төсе. Ул пәйгамбәребезнең дә яраткан төсе. Бу изге төс кеше гомренең дәвамлы булып, табигать белән берлектә яшәвен күрсәтә. Ә ул инде исламның иң төп кыйммәтләренең берсе булып санала. Яшел төс җәннәт әһелләренең киемнәре төсе. Әл-Инсан сүрәсендә мондый сүзләр бар. Аларның исләрендә калын һәм нечкә яшел ефәк киемнәрдер. Алар көмеш беләзекләр белән зиннәтләнерләр. Раббылары аларга пак, татлы эчемлекләр эчертер. Җәннәт үзенчәлекләре хакында түбәндәге аятта бар. Ул бакчалардагы мөэминнәр яшел түшәкләргә вә гаҗәп матур паласларга таянучылардыр. Шулай итеп, яшел төс мөселманнарның аңында оҗмах матурлыгы белән тиңләнә. Шуңа күрә дә бик күпләрнең яраткан төсе ул. Тарихтан билгеле булганча, пәйгамбәребезнең армиясе яшел, кара һәм ак әләмнәр астында сугышкан. Ислам барлыкка килгән кымлы илдә яшел табигать сирәк урында. Димәк, яшел төс бик кадерле нәрсә. Яшел төс Татарстан байрагында да бар. Шагыйрь Хәсән Туфанның соңгы еллардагы язмалары яшел кара белән язылган. Яшел тавыш дип колакка ятышсыз шәрелдек тавышны әйтәләр. Техникада һәм сәнәгатьтә яшел төс иминлекне белдерә. Язучы Габдрахман Әбсәләмов әсәрләрендә күп төрле сурәтләү чаралары куллана. Төсле символика Әбсәләмов иҗатында кызыклы һәм үзенчәлекле гәүдәләнеш таба. Яшел төс аның өчен уңай сыйфат, ягъни яхшылыкны белдерә. Язучы әсәрләрендә бу төсне язгы табигать яңарышы, өметле мул уңыш, яңа гына шытып чыккан үсемлек мәгънәләрендә куллана. Әсәрләренең берсеннән мисал да китерик. Юлның бер ягында кара ефәк кебек йылкылдап яңа сөрелгән сабан басуы. Икенче якта зибәрҗәт шикелле ямь-яшел уҗым кыра. Яшел Үзән шәһәренең исемендә дә без яшел сүзне ишетәбез. Яшел Үзән, ягъни икенче төрле итеп әйтсәк, зеленый дол. Казан индустриаль төбәгенең икенче үзәге. Аны Татарстанның көнбатыш капкасы дип тә атыйлар. Шәһәрнең тарихы еракларга барып тоташа. Ул Гәр, Кабашиши һәм Парадский авылларын үз эченә ала. Гәр авылы элек Яшел Үзән дип аталган. Аңа 1820 елларда нигез салынган. Авыл исемсез сазлыкка якын янган урман урынына салына. Яшел Үзән исеме аңа тышкы кыяфәтенә карап бирелә. 1892-1893 елларда Казаннан Яшел Үзәнгә тимер юл салына. Станцияның исеме дә авыл исеменнән алына. 1918 елның 15 августында Парад затоны янында яңа шәһәр салу турында карар кабул ителә. Кыенлыкларга карамастан эшчеләр бистәсе әкренләп үсә. Төбәкнең сәнәгать үзәкләренең берсенә үрелә. Яшел Үзән эшчеләр бистәсе 1932 елда Яшел Үзән шәһәр дип үзгәртелә. Чисталыгы һәм яшеллеге белән дан тоткан җирлекнең исеме җисеменә тәңгәл килгән. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшу сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.